Biz гадәттә минем язмыш дип әйтергә яратабыз. Әгәр дә синең язмышың халык язмышы белән тыгыз бәйләнгән икән, ул вакытта ничек була икән? Ул синең генә язмышың булмый бит. Ул вакытта безнең язмыш була. Сез минем белән килешәсездер. Һәм менә бүгенге кунагыбызның язмышы да аныкы гына түгел, нәкъ менә безнең уртак язмыш. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Ни өчен тапшыруыбыз башында кунагыбызның язмышын халкыбыз белән уртак язмыш дип әйтүемне сез аңларсыз. Чөнки безнең бүген кунагыбыз Россиянең ат казанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, педагог, артист, җәмәгать эшлеклесе Мәсгуд ага Имашев. Исәнмесез, Мәсгуд абый? Исәнмесез. Бик шатбыз сезне күрүебезгә. Сез шундый матур булып, шундый елмаеп утырасыз, сезгә карыйсы гына килеп тора. Тамашачыларыбыз да шулайдыр. Бик күп сорадылар, бик күп яздылар. Чакырыгыз әле Мәсгуд абыйны тапшыруга, Мәсгуд абыйның язмышын якыннан беләсебез килә дип. Һәм үзебезне дә сезне бик күптән чакырасыбыз килеп тора иде. Һәм ниһаять бу хыялыбыз тормышка ашты. Мәсгуд абый, билгеле булганча, менә язмыш дигәндә без бит инде кешенең шәхси язмышын күз алдына китерәбез. Һәм гадәттә ул бик авыр, катлаулы язмыш булып күз алдына килә. Һәм мин әгәр сезнең язмышыгызны халык язмышы белән бәйләгәнмен икән, мин ялгышмадыммы? Әлбәттә юк. Халыктан башка язмыш юктыр ул. Бигрәк тә мәдәният хезмәткәрләре. Сез менә үзегезне белә башлаганнан бирле кайсы тормышыгызның, гомерегезнең кайсы өлешендә халык белән язмышыгыз үрелеп китте дип әйтә аласыз? Мин үземне хәтерләгән көннәрдән башлап. Сөйләгез әле тәфсилләбрәк. Ничек алай? Нишләп алай уйлыйсыз? Чөнки мин үземне хәтерлим, әнием белән тулай торакта яшәгәнебезне. Пермь шәһәрендә яшәгәнебезне. Менә ничек анда эләгүебез, ансы бик катлаулы, ансы минем хәтердә юк. Сөйләүләр буенча, өлкәннәрнең сөйләүләре, әйтүләр буенча гына хәтерлим. Нәрсә дип сөйлиләр иде? Минем әтим ягыннан да, әнием ягыннан да бабаларым бик хәлле булганнар. Балалары да күп булган, семьялары да зур булган. Һәм шуңа күрә хәлле дә булганнар. Иген эшкәрткәннәр, сату иткәннәр. Авылда билгеле кешеләр булганнар. Менә әнием ягыннан бабам, әбием, әнием, мин һәм әтием безне бергәләп авылдан сөргәннәр. Менә бу раскулачивать итү дигән. Раскулачивание булган лайы Кайнавыл дигән матур авыл Бардар районында, Пермь өлкәсенең. Шунда яшәгәннәр алар. Әлбәттә, мин шунда туганмын. Ул мизгелләр мин сөйләүләр буенча гына. Апам, әнием, бабам сөйләүләре буенча гына хәтерләргә мөмкин. Шуннан соң бабамнарны кайтырга рөхсәт итәләр, авылга кайтырга. Ләкин ул авылга кайта, авылда урнашмый. Авылдан 10 чакрым, 10 чакрым шамасы урман içinde кичкенә бер авыл була, Ширез дип аталган, ул хәзер районда. Шушы авылга барып тора ул. Анда 4-5 кенә гаилә була. Чираттагысы безнең бабай кемнеңдер иске генә бер йортны сатып алып, шуны сепләп, шунда тормышын дәвам итә инде. Дәвам итә. Сез әтиеңез белән? Миңа 3 яшь тулганда әтием вафат була. Ул вакытта да кизү була, йөри авыру халык арасында. Һәм бик күп кешеләр шул сир белән тиф белән авырып, әтием вафат була. Шуннан соң әнием заводка эшкә урнашып, шушы тулай торакка бер бүлмәдә 20 хатын-кыз идалар, һәм алар арасында мин бер малай. Шушындай бер зур бүлмәдә баракта яшәдек без. Мин шуннан башлап үземне хәтерлим. Балалар бакчасына йөри башлаганнан башлап, мәктәпкә,
ул еллар инде хәтеремдә минем барысы да. Авыр еллар иде бу. Балачак сезнең авыр дип искә аласыз. Әлбәттә авыр еллар. Әнием белән әниемнең сеңлесе Фәрида апа ирләр эшләр. Багор белән иделдән бүрәнә чыгаралар. Шул бүрәнәне гел ирләр эшләр авыр эш бу. Ну акчасы булсын дип уйлаганнардыр инде. Шул акчасы өчен. Шушы эштә Пермь шәһәренең кырыена урнашкан завод ул Кызыл Октябрь дип аталган. Миңа 9 яшь тулгач әнием дә үлеп китте. Ул да шундый авыру эләктереп, салкын тиеп үлде ул. Мине карарга дип әниемнең энесе Тауфик абый алып калды, ОПЕК-га сугыш чыгу белән ул сугышка китте. Мине карарга инде бабам алып калды. Шуннан соң бөтен тормышым минем 15 яшькә кадәр бабам кулында. 15 яшьтә эшли башладым. Эшкә кирдем инде. Һәм хәтердә калган әйберләр шулар. Шуңа күрә әйтәм, халык язмышы безнең язмыш. Әнием кайда халык эшләгән, шунда эшли. Әгәр дә әнисез тормыш ничек булды дисәм, ул мин бик җүләр сорау биргән кебек булыр идем әлбәттә. Шулай да ул сугыш еллары әни юк. Башкаларныкыннан айырмалы буларак тормышыгыз авыррак идеме сезнең? Бер шул әни булса җиңелрәк булыр иде дигән уйлар бар име? Бала акылы белән сезнең ничек уйлыйдыгыз? Әлбәттә, әнине югалту бик зур Трагедия. минем өчен. Трагедия булды ул. Аны мин бик яхшы хәтерлим. Миңа 9 яшь. Башкалардан начаррак яшәдек дип әйтә алмыйм, чөнки әниемнең сеңлесе Фәрида апа эшли иде. Булган кадәр хуҗалыкта, авылдагы хуҗалыкта бабамның хуҗалыгы бар иде, сыер, сарыклар, тегесе-монысы. Мин дә шулар арасында мин дә тәрбияләнеп үстем. Аш булмасаң да, ләкин шу әни назы, әни җылысы барып җитмәгәндер. Җитмәгәндер инде, җитмәгәндер. Шулай. Сагынайдым, бик нык сагынайдым. Әниемне сагынайдым бик нык. Әлбәттә 9 яшьлек бигрәк бәлки бала бит инде. Менә шушы сагыну ул хәзер дә искә төшәме? Менә ул барбар инде. Әлбәттә, онытылмый. Онытылмый. Әниемнең үлгәненә байтак еллар булды бит инде хәзер. Барбар онытылмый. Еш искә төшә. Әлбәттә шулайдыр. Ул заманда бик күпләр әлбәттә. Әтисез, әнисез дә калгандыр заманы, шул чоры шул бит инде сугышта югалтуларда. Яшьтәшләр күп иде. Ятим балалар күп булгандыр ул вакытта. Күп иде. Менә мәктәп елларын искә алсак, мәктәп елларында шушы музыкага булган мәхәббәт, ул мәктәп елларында чагыла башладымы? Ул сезнең әти-әнидән киләдер инде бәлкем, шулай бит шушы. Шул мәктәп елларында дип әйтергә кирәктер. Чөнки минем берничә мәртәбә генә булса да, шул апа дип йөртәйде мин аны, әниемнең сеңлесе Фәрида апа. Аның җырлаганын ишеткәне булды, колагыма керде, бик яратып калдым. Һәм бабам нинди эш эшләсә дә, ул сызгыру дип әйтеп булмый инде аны. Дип көй чыгарып йөри иде авызыннан. Мин аны бик ярата идем. Килеп йөргән инде бу. Җырлауга мәхәббәт шуннан калгандыр. Беренче чыгышларыгыз, менә беренче сәнгать белән бәйле хезмәтләрегез ул менә исегездәме? Бәлкем беренче җыр. Кайсы берләре истә. Җыр белән түгел, мәктәптә ата-аналар җыелышында чыгыш ясап беренче чыгышым шуннан булды. 2 шигырь такташ шигырьләр өйрәнгән идем мин. Тауфик абый әле ул вакытта исән. 2-3 класс бу. Шушы Ширез дигән авылда яшәдек инде без. Мәктәп юк, авыл бик кечкенә. 2 километр ара,
Шунда Иске Шат деген ауылдағы мектепте, башлангыч мектепте оқыдым инде мин. Шунда ата-аналар җыелышында беренче чыгышым шул шигырь белән истә калган. Җырлый башлавым соңрак булды. Мәктәпне тәмамлаган елларда, 7нче класс тәмамлаган елларда пионер сбор деп аталайды. Пионер сборлары. Шунда җырларга укытучы өйрәтеп, укытучы чыгарды инде. Шуңа җырлап киттем. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз легендар шәхес Мәсгуд агай Имашев. Мәсгуд агай, менә сезнең бала чакларыгызны искә төшереп утырабыз әле. Очлы туклы булса да, ләкин бала чак бит инде ул. Рәхәт бала чак, мәктәп еллары. Шулай да, ул елларда күбрәк һөнәр сайлау ул артист юнәлешенә булмаган, башка юнәлеш сайлаганнар. Нишләп менә сез шушы сәнгать юлына кирип киттегез? Нәрсә тәргеш булды шулай да? Мәктәптән соң кайда юл тоттыгыз сез белем алырга? Мин шушы Иске Шат авылында башлангыч мәктәпне тәмамладым. 4 еллык. Аннан соң якын тирәдә мәктәпләр юк. Мине туган авылыма бабам китереп бирде, инде квартирага кертеп куйды. Туган авылым Кайны авылының 7 еллык мәктәбе. Шушы 7 еллык мәктәпкә 5нче класска килеп кирдем. Монда инде мәктәп балалары biz konsertda qo'yamiz, spektaklda qo'yamiz, biletda sotamiz, kirgan ақшасын so'shqa, frontga jibirib turamiz endi. Нәрсә эшләсәк тә ул еллар соғыш еллары 5нче, 6нчы класс, 7нче класс соғыш еллары булдылар. Нәрсә эшләсәк тә мәктәптә гел соғыш өчен тырышып укып 4-5 алсак та Фронт өчен. Фронтта абыйлар, әтиләр кемнәр бар? Бер бала да юк. Барыбызның да кем дә булса соғышта. Иген кырларында қолдан келген кадәр көч куеп эшләйдек инде. Иген җыюда да, пишән салам җыюларда да, башак җыюда да, барында да катнашайдык. Мен әйтәм, шул вакыттагы менә балаларның тормышны ни кадәр тирән аңлавы, шул хәтлек менә хезмәткә бирелү. Мин хәзерге белән чагыштырып карыйм, ни кадәр шушы 5нче класс баласы, 5нче сыйныф баласы тизрәк илгә тынычлык килсен дип, бүтән булган тырышлыгын, хезмәтен куйсын әле. Ул бит аны хәтта мин әле аңларга тырышсам да, мин дә аңлап бетерә алмыйм аның тирәнлеген. Аңлау да кыен. Кыен. Аңлап булмый. Әле без әле күпме икенче буын, хәзерге буынга караганда күпкә өлкәнрәк буын. Әле без аны мәктәпләрдә укып, программаларда өйрәнеп, җырларын тыңлап, киноларын карап үссәк тә, без дә аның аңлап бетерә алмыйбыз ни дәрәҗәдә. Ул барбар кино. Бар кино. Сез аның тормышын эчендә кайнагансыз. Шуңа күрә аны эчендә булган кеше генә аңлый. Менә шушы мәктәпне тәмамлагач, инде сез Казанга юл тоттыгыз, шулаймы? Яисә кайда, Пермдәме? Мин менә Кайна ул 7 еллык мәктәбен тәмамладым. Һәм 8нче класска барда да гына бар. 8нче класс башка авылларда юк. Унга кадәр инде. Шунда укырмын дип уйлап барган идем мин. Ләкин укырга туры килмәде. Нишләп? Минем күземә арпа чыкты. Һәм мин шуны төзәтеп, терелеп килим дип авылга кайтып киттем. Шу Ширезгә инде. Кайтсам, бабам әйтә, менә балам сугыш еллары булуын искә төшерде дә, авыр еллар булды. Мин инде сине укыта алмам, тәрбиялый алмам. Менә монда сине эшкә чакырып килгән авыл советы председателе, Иске Шат сельсоветы инде. Нәҗмихан абый иде, ул менә хәтерлим, Баянгулов. Ул сине эшкә чакыра.
ауыл советіне 5 ауыл қариды. Шулардан бір грамотный кіші таба алмайым, секретарь етерлік. Бірден бір 7 класс бітірген малай сіздің малайығыз. Bir әлі бабай ұл қызыны ішләсіне секретарь болып мендәді. Шақырып келгенде, олым әйдеміне ішке шақырып тұралар. Азмы көп зарплатысы болар енді аның. Өз күніңні өзің көре башларсың енді. Мен ауыл советі секретары болып кеттім. 15 яш толды, соғыш соңғы жылы болды. Әнемнің сөзі бар еді, осияты. Бабайға да әтті деп малайын оқытырға тырышығыз енді. Нешек болса да оқытығыз кіші болсын. Оқыса кіші болса әрам болмасын деп. Шуңа көре мен оқырға қияллана едім. Жидені бітіргешті. Қайда оқырға керек бейді. Әлбәттә. Шушы ауылда ауыл советі секретары болып ішлей башладым. Районда атнаға бір мәртебе районға жиып алалар бүтін секретарларына. Документлар азара, нәрсе тұтырға, барында үйреттелерді, семинар, секретарлар. Барымыз да шынды ешлер. Білім бар, әлі yok, әлі нәрсе. Шақыралар. Bir barımda Koyun oğlunun sekreteri gelgende, Mesut sen işlep tuğan oğlun Koyun oğlu var. Sen İskişat'ta sekreter bulup başlıyorsun. Koyduydu Koyun oğluğa. Sekreter bulup, şulay türlü yollar bilen garize yazıp işten gitip şattan, ben Koyun oğluğa Avul Sovet sekreter bulup koydum. Ayın bir yıl şaması işlegeçtir. Raznarядка келдейінде, ауыл советіне келді. Менің туған жылларыны ФЗО-ға, оларға жіберге керек. Мен исемлікін жаздым. Bütün ауыл советінің яшташларына жазып. Әпперімде yaşap kaldı. Әнемнің abisi oğlu. Şuşu babamның en oğlu Beren Hoca babay. Babam bilen kengeş ettik de yarar var. Beren Hoca'lara barıp kırırsın, alar eytirler koya barıga. Beren Hoca babayın oğlu teknikum bitirgen. Bizim көздейінде ол бек зор білім, техникум бітіру. Әлбәттә. Zavodta işleydi. Мен ауылдан bir partida отырған Медхат исімді Амиров, Медхат исімді жігіт білен екеулеп кеттік біз. Мені де алып баралы бір. Мен де оқысым келеді де ол. Шылай тұрып, ол енді 10 класс бітірген. Мен шатта секретар болып ішлеп бергенші. Барда мектебini 10 классында амлаған. Менің 7 класс, аның 10 класс. Қоя барабыз. Бардық, кеңеш еттік, тұрыр жерде керек бітті. Әлбәттә инде. Тамақта аш, анда ашарға керек, яшарға керек. Шылай тұрып, ikimiz шығып кеттік, Пермь шәһәр бойлап. Афишалар бик көп. Сентябрь. Институт афишалары, оқу йортлары қарап бардық. Бізге ең керегі тұрыр жері болсын. Стипендиясы болсын. Стипендиясы болсын. Афишаларны біз қарамайбыз. Қайсы техникум, қайсы университет нәрсеген. Біз қараймыз ең асқы. Обеспечивается общежитием деген сөз керек бізге. Еліп таптық бәт шынды бір афиша. Общежитие имеется, рабочая спецовка выдается и столовая. Это Медхат Борис говорит. Это пора. Истину хубыз. ФЗО номер 43 металлургов. ФЗО бар еді. Әтен бұл бізге барабыз. Кеттік, шыны ізләп адресі бойынша. Бардық. Директорына кірдік. Михайлов фамилия директор еді. Шылай бізге
iş керек, аласыз mı? Bilim yok. Ауылдан келдік. Ты рослый, чувствуется, ты вырастешь. Давай кузнечный цех. Деп меня жазып қойдылар. Медхат меня кішкенерек бояла. Ну, а ты небольшой ростом. Давай мы тебя запишем печником. Кирпичи будешь таскать. В доменные печи и мартыновские печи. Общежитияға орын көрсеттілер. Кірбін аштық. Мастер білен таныштырдылар. Заводқа 6 сағатқа ішке барабыз заводқа. Аннан қайтып 2 сағат оқимыз күн сайын. Шошындай режим. Шулай тұрып мен кузнец болып кеттім. Кузнец штамповщик деп аталайды ол. Шол hünerini aldım. Bir yıl 9 ay şamasayı okuduk yaza kadar. Benim bir tane 7 klas. Ben 8. kişki mektepke girdim. Fızu'da okuyayım özüm. Hem kişki mektepte? Hem kişki mektepte 8 klasına alarak gerek. Teknikuma algıtaba okur için. Şulay ettirip kişki mektepte okup 8 klas bilim aldım. Dokument aldım. Da barıp şol teknikumga berdim dokumentlarımı. Şol teknikumda okup bitirdim. Anda işlepte men soňra kalgamın. Hünerler boyunca термист деген hüner kalgan. Термическая обработка металлов деген специалист. Şunda teknik, технолог bulup işlerge. Ben şunu okup çıktım. Fızu'da okuyan vakitte men yerdim klubga. Şu özü bizim zavodun klubu var. Bu ijadi klub bulam indi? İyi yaşlar için. Mana bu ijadi klubga yürügüz turunda biz birazdan angaman devam eteriz. Söylesek? Yarar. Efirde ey yazmış tapşırığı. Bugün bizning angamadashimiz Mas'ud ağa Imashov. Demek siz temirchi hunarini özleştirip, hamıgın şu temir işkartı boyunca Fızu'ni tamamlap, emne sanatga qo'shan kelib kirdingiz, klubga yuri başladınız. Shunda to'xtab qolgandik. Fızu'da okuyan vakitte men kech bilan klubga yuri başladım. Onda taptım Tatar To'garagin. Daşkent familiyalı abi alıp baraydı Arif abi. Onda spektakllerde okuyabız, konsertlerde okuyabız. Nerse işlerge mümkün klubda. Şular vardı. Heybet To'garak idi o. Yaşlar bir tildep yerileriydi. O biteli yaşlık şırı, o biteli jırlap biyip zavut bilingine tugul biteli. Barbar mehabetigizini qo'shan şırattığız, kızlar bulgandır o vakitlarda. Turmuşuğuzni qo'shan mana qırdığız siz? Şol zavodda işlep kalgan 1-2 yılda elbette onda kızların uzatasın indi. İlerine kadar, общежитияға kadar hem uzatıp yürüdüm bir kızını. Aktanış kızıydı. Bizning uzatışu olay bulayına bolmagan kurasında bizning yaratışu terenga kirgan zavodda 1 yıl ishlagach, Fızu'dan so'ng endi 1 yıl ishlagach ul qizning anisi keldi. Biz ikimiz ikki общежитияda turamiz. Shul anisi keldi de bir kuni kishi bilan qiz bilan uchrashishga borsam Enisi de şunda. Ulu apayındı Enisa'nın. Hatta yarar indi bana yaratışıp yürgensiz. Indi ilenişirge gerek. Çünkü yaratışıp yürgeç bola tuğa. Bana kızım bala havuzgan. İlenerek gerek bulur indi. Hey benim suyunuşum. Minnen eli bala tuğa iken de. Bezur seniş oldu indi. Hem biz ertesi barıp yazılıştık, Zagıs'a kirip indi. Şulay etip
Kızlar uzatıp yürü uzakka barmadı. Hayırlı bulup koyduk. İkinci vakit gelip vakitli buldum. Komsomolda bir aktif idim benim. Zavodda da zavodun komitet komsomolu degen bir var ya zor. Şunda komsorg Kalужный familiyalı. Yağa kirdim demeden şulay bana yazılıştık biz. Семья bulduk. Komiserge orun kirek bizge. Общежитиеде yaşap olmuyor deyinді var. Şulaydı balar partiya komiteti bilen süleşip kengешеттілер de. Mine bu malayga тұрарға orun kirek bittiğinde deyip bir 3 bölmeli kvartiranın en kichkina bölmesi boş bulgan nedir? 10 kvadrat metr ol. Şul bölmeni yazıp направление berip, orderlar berip şunda barıp yaşay başladık biz. Şuшы фатирга көчүп яшай башлагач, эndi балаларыгыз туугандыр, шулаймы? Mala tuğda matur yaşay başladık. Zartla da kerek bir tezdirek. Ezbisada işleyim Stalin deyen divatlalı ol. Hazır Sverdlova, Dvaris kulturu. Şunda işlep berip tartu kerek uyuşturup jiberdim de jır bir ansambli bolup çıktı ol tadaşa. Техникумды bitirem. Tak kirdim Dvaris'nin direktörüne. Ben техникумды tamamlayayım. Распределение boyunca beraber giderge mümkün. Çünkü bizim Ministerstvo обороны bütün Rusya boyunca zavodlar beraber gidip barı mümkün. Aslında bizim zavodga verdim zavodu. Aviasyonный zavod. Тезный техникум заявку жіберділер. Просим распределить. Benim de şu aviasyonный zavodda termist технолог bulup işe aldılar. Gündüz zavodda işleyip, kesin Dvaris'ta işleyeyim. O zavodun, Stalin zavodunun, aviasyon zavodunun direktörü var idi, Soldatov diyen kişi. Sanatını bir yaratatan, uzun zırhlı kişiydi o, hem prikaz çıkardı. Bir yılda bütün цехларда көрсетілге тиіш концерт, то есть қатнашуға тиіш фестивальда, фестиваль самодеятельности завода барайды. Күн сайын бір цех концерт бере, Dvaris'ta Soldatov өзі ортада отыра залдың қарап. Біздің шыражетті 24-ші цех еді біздің. Біз якшанбы күніне шықтық, жырладық, бейдік. Біздің цехнықларына бар бізді. Понедельник күні планерка цех начальнигі bütün мастерлар, мен мастер болып ішлеймін бедінде. Шынан сөйледі, мына кіші айбат болды, бар қызада рахмет айтты завод директоры. Самодеятельность хорошо показали. Всем можно по рабочим местам, пожалуйста. А ты останься и Маша. Мен қалдым. Шынан бұл істері башлады. Кеше мен сені тыңладым дей, қатырлейсің бе, халықтың іші қабыл еттілерсің жырлауыңны. Мен бір жыр русша жырладым, бір жыр татарша жырладым енді. Шынасың, раз у тебя есть голос, ты можешь петь по-татарски, давай, иди, учись искусству. Пусть народ тебя слушает, а мастер я найду, техникум бар бетінде. Аны айту болды, мен қуанатланып шығып жүгірдім енді. Қозанға. Иди в свою Казань deyeli ол. Иди, езжай в свою Казань, учись искусству своего народа. Шулай тұрып, Қозанға шул начальник цехның жетекшісі қуып жіберді. Бар оқы деп. Ғайлаңызды алып келдіңіз ме? Жоқ. Алып келдір, яшар жер керек бейді. Мен баштамайтан барам, яшар жер табам, анар сізін алып кетем деп шулай айтып сөйлештік. Шул арада шулай айтып үйіргенше қызым туды. 2 бала болды енді біздің.
Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Мәсгуд абый белән шундый күңелле, кызык әңгәмә. Инде ниһаять Казанга да килеп җиттек. Мәсгуд абый, димәк Казанга килдегез, гаиләгез әле сезнең калды Пермдә, шулай бит? Әйе, менә Казан сезне ничек каршы алды? Казан яқты, шырай, оқу йорты ешігі ашық, имтиханларны бердім, оқырға алдылар. Ләкин квартира ізлейм. Бір квартираға кіріп барым. Балаларыңыз бар екен бит сіздің. Кіртмеміз. Шәһәр бойлап кетем, таңа екінші жерге. Общежитиелі жерге оқырға кірірге көңіл ятмын. Мен қазірін сәңғатқа кірген кіші мынданша ел бойына жетекші болып үштәкәш. Консерваторияға кірдім оқырға. Жыршылар әзірлеу бөлігіне алдылар. Консерваторияға орам ашағына бір жұртта квартираға кірділер. Күндіз келдім. Әйбірлеріні, шымаданны, матраслар тегілер болар. Кіртіп қойдым да өзім оқырға кеттім. Оқудан қайтсам, bütün әйбірлер ішік алдында тұра менім. Мен аптырап кіріп келсем, хозяйка әбейді ол. Мен сені пропискаға кіртірге керек временный. Бізде паспортыңны алып бардық. Стол, прописки милицияға енді. Ашып қарсағанда сен 2 балаң бар екен. Балай болғаш яшайып болмай, милиция өзлері де пропискаға кірдмейлер сені дей. Болмады. Аннан 3-ші орын қазіргі мұнша тиресінде бар бір жұрт. Анда кіріп сөйлесіп қарадым, айтам шулай. Анда енді олдан айттым. Айтам, хатыным 2 балам бар. Не шалевали, серьезный семья деме. Алдылар мы? Алдылар, шулай да. Балаларсыз әлі хатын келді башта. Қарыға әліне шейген тұрып, бұлыр мен баламас мы? Бір кешме, 2 кешме тұрдығын шул квартирада тұрып. Анан улаби яшап болмас. Семьяғыз болғаш. 4 кіші бет. Түрлі общежитияларға кіріп қарадым. Квартирларға еріп қарадым. Алмайлар. Шунан хатым білән сөйлештегенде. Айтам, мен 1-2 ел оқиым. Нағиым әзірақ Қазанда. Шунан келіп алармысың деп, шулай сөз қойыштық ол қалды. Мен ол уақытта енді консерваторияны оқып тамамладым. Ішке жіберелер, қоя жіберелер. Ректор шақырып алды да. Міне Әлмәт шәһәрінде яңа музыкал училище ашабыз. Анда директор керек. Сен заводта эшләгәнсең, авылда эшләгәнсең, сенің практикаң бар. Халық белән эшли беләсең, документларны нәрсә икәнен беләсең. Давай, шул училищенең директоры булып бар, оештырып җибәр, 1 ел эшлә, 1 елдан яңадан Казанга алырбыз сине дип. Мине кудалап, ректор да, обком партия инде безнең министр да чакырып сөйләштеләр. Давай 1 ел барып эшләп кайт Әлмәткә. Әлмәтсеңә квартира бирә, килүең белән. Әлмәткә бардым, таныштык, җитәкчеләре белән сөйләштек. Күрсәттеләр 1 квартира, 3 бүлмәле 1-нче катта, 2 бала битендә. Сем ярар. Әлмәткә булгач хатын инде килмәде. Казан түгел бит, Әлмәт. Кичкенә шәһәр, Пермь зур шәһәр. Шулай итеп безнең семья бірікмәді. Шунан хатыным анда бір ир белән танышып кияүгә семья җимерелде. Мен кайттым, айтам балаларның берсен алып китим. Син яша, яшь кияү белән. Кемне аласың? Малайны, малай керек. Бер бүлмәдә торасы бит. Шулай дип малайны алып киттем дә, Әлмәттә малай белән 1 ел эшләдек без. Малай сагынмыйдыр имәнис? Сагына. 1 ел яшәгәч хат килеп төшә Пермьнән. Малайны җибәр, кызны алып кит.
Kız 9. klasta okuy başladı. Артынан балалар жүгіре başladı. Мен тұтып жеңе алмам. Сен қатырақ бол, сен аласың. Солай айтып, алыштық. Қыз менен келді, ал янына кетіп. Солай таған бір ел шамасы yaşadık. Демәк, сіз әлмәттә училище директор булып кайттыгыз, Айбет. Кызыгыз сезнең белән. Аннары әлмәттән соң Казанга кайттыгызмы? Сез әлмәттә ничә ел эшләдегез? Әлмәттә 6 ел. Бер генә елга кайткан идегез, 6 ел эшләдегез. 6 ел эшләдем. Менә шушы әйберне сез авыр кичердегезме? Хыянат булдымы ул? Яки язмышның шулай кушуы булдымы? Менә шушы беренче гаиләгез белән аерылу сезгә авыр бирелдеме ул? Ирак буларак. Авыр инде балалардан аерылу. Менә 6 ел әлмәттә эшләгәч, сез яндан Казанга кайттыгыз. Казанда ничек дәвам итә тормышыгыз? Казанга мени министрлыктан чакырып кайтардылар. Беренче музыка мәктәбенә. Директор итеп тагында. Әлмәттә инде 6 ел шаян директор практика бар. Тәҗрибә зур. Тәҗрибә бар. Шулай итеп музыка мәктәбендә директор булдым да квартирасында элекеге директорның ул үлеп киткән бабай. Аның квартирасын бирделәр, шул квартирада яшәп. Опера һәм балет театрына сез җитәкче буларак ничә елда киләсез? 76 елда килдем. Мин анда министрлыкка чакырып алдылар да, жаңа музыкаль мәктәп аз хәзер син училищеда эшләгән кеше. Менә безнең театрга урынбасар кирәк, директорына урынбасар кирәк. Әйбәт директор иде, Багалюбов. Аларның тәкъдиме белән опера театрына күчерергә мине директор урынбасары итеп. Минем каян килгәндер андый уй. Мен урынбасар инде ул. Әгәр күчерәсегез килсә, директор итеп күчерегез, дидем. Шулай итеп мине опера театрының директоры итеп күчереп куйдылар. Ничә ел эшләдегез сез шушы опера һәм балет театрында? Театрда 5 ел эшләдем. Шушы елны икенче тапкыр өйләндегез, шулаймы? Шушы вакытта эшләгәндә, театрда эшләгән елларда. Әйе. Театрда эшләгән еллар иде бу. 79 ел. Менә танышу тарихы. Ялгыз яшәп туйганмын, күрәсең. Әйе. Шушы танышу тарихыгызны сөйләгез әле. Мин шул опера театрында эшләү белән бергә Төзүчеләр мәдәният сарайында татар хоры оештырып җибәреп, аның җитәкчесе булып та эшлим. Театрда да эшлим. Нидә ансамбльдә инде күпчелеге кызлар килә бит инде. Озатып йөреп танышып киттек тә өйләнешүгә бары җитте. Менә бу гаиләгез турында сөйләгез әле. Икенче тапкыр өйләндегез, икенче тапкыр гаиләгез, балалар һәм икенче тагы да гөрләп, тагы да яңа төсләр белән тормыш уйный башлагандыр. Шулай бит, үзегез әйтәсез, ялгыз яшәп ардым дип. Шулай инде, дөрес. Шул бер 3 ел яшәгәч, микән 3-4 ел яшәгәч, яңа семья белән яшәгәч, Гаиләдә кызыгыз Әминә барлыкка килде. Әминә барлыкка килде кызыбыз. Хәзер ул да зур инде. Ничә еллар инде хәзер 79 елдан башлап 40 ел байтак шушы хатының белән яшәп ятабыз. Малай өйләнеп квартира алып чыкты. Кыз әнисендә. Ул Әлмәткә кияүгә чыгып калган иде. Әлмәттә яшәде. Алар үз юлларын таптылар. Инде оныгыгыз бит инде сиңа күренекле җырчы. Беренче улымның улы консерватория тәмамлады, Айрат исемле. Хәзер консерваторияда укыта. Айрат Имашев инде тамашачыларга шулай бик яхшы таныш, әйе. Үзенең семьясы бар, Айратның да хәзер. Алда юллар кайсын сайларга, юллар чакыра әллә койларга, океаннар айларга, шарга айларга, тормыш дәрьясында кайнарга, океаннар айларга, шарга айларга, тормыш дәрьясында
Yakışan dostum ah iken Ak bulsa da salır şah jitken Kıyağak jilken Uzgalır bezirken Irak yolga şığar şah jitken Kıyağak jilken Uzgalır bezirken Irak yolga şığar şah Менә сез үзегезнең тормышыгызның бала бит төрле язмышлар, бәхетле язмыш дип әйтәсезме? Мин бәхетле язмыш дип әйтә алам, чөнки үзем яраткан өлкәдә эшлим. Эшләдем гомер буе. Менә шу опера һәм балет театрыннан соң сез инде педагогика юлына бастыгыз, шулай бит? Балаларга белем бирү, шушы сәнгатьне үстерүдә укыту. Министрлык уйлап, аннан Әлмәттә училище бар, монда мәктәптә эшләдем. Күчерделәр театр училищесына. Аның директор киткән иде. Аның орнына мине кайтардылар. Театр училищесына директор итеп кайтардылар. Соңгы 16 ел, 17 ел шушы училищеда директор һәм укытучы булып эшләдем. Пенсияга чыкканчы инде. Ай. Кызыгыз Әминә сезнең юлны сайладымы? Нинди юлдан китте? Сәнгать юлынамы? Балаларым барысы сәнгать юлына китәрлек иде, ләкин язмыштыр инде. Язмыштыр сәнгать юлына. Улым бик матур җырлый. Кызым, ике кызым да биюче булырлык дәрәҗәдә бииләр. Кичкенә кызым, төпчек кызым Әминә хореография училищесын бетереп чыкты һәм институтның да бию бүлеген тамамлады һәм эшләде. Бәрмәчектә бераз, бер елдан 2 елмы эшләде ул. Аннан аварияга эләкте машина белән. Аварияга эләгеп, хәзер театрда костюмер булып эшли, артистларны киендерә. Театрда эшләү бик әйбәт, үзе яратып эшли. Сәнгать өлкәсендә. Бар шул сәнгать дөньясында кайный. Сәнгать дөньясында кайный. Әлбәттә. Гомумән сезнең гаиләгез иҗади гаилә инде. Аныкларыгыз да, балаларыгыз да, үзегез дә менә шушы татар сәнгате дөньясында кайнап яшисез. Менә шушы тормыш, шушы мин әйткән сүзем халык язмышы белән дип. Шуннан да күпме тормыш баскычларын үткәнсез сез. Гап-гади ятим малай, тимерчедә булган, ФЗОда да, заводта да мастер булып эшләгән. Мастер булып, аннан соң училище директоры һәм бүгенге көндә халкыбызның яраткан шәхесе. Сез бит әлбәттә күп матур җырлар авторы да. Менә шушы җырлар язу, беренче җырыгызны ничә яшьтә яздыгыз? Хәтерлисезме? Нәрсәдән менә шушы җырга ул бит күңел халәте. Җыр бит күңел халәте. Әлбәттә. Мин язу заводта эшләгән вакытта һәвәскәр түгәрәккә йөрдем бит инде. Менә шунда яңа җырлар кирәк булгандыр инде. Һәм мин утырып үзебезнең район, Бардар районы җегетләренең шигырьләрен танышып, карап чыгып, сайлап алып, беренче көйләрем шулай туды заводта эшләгән вакытта. Менә бүгенге көндә шунда. Аннан соң инде менә Казанда консерваториядә укый башлагач, минем көйләремне ишетеп калып, театрга сәхнәгә меңгерделәр һәм шакырып яңа көйләр яздыра башладылар. Режиссерлар, директорлар инде. Шулайтыр байтак әсәрләр туып, халыкка таралып китте, артистлар, филармония артистлары да алып, репертуарларны алып җырладылар. Шулай. Бүгенге көндә татар мәдәниятенең фондында сезнең җырларыгыз үзенең урынын биләп тора. Яңгырлар, артистлар җырлый, һәвәскәр җырчылар җырлыйлар. Әлбәттә шулай. Менә тапшыруыбызның ахырында тамашачыларыбызга нәрсә әйтер идегез? Минем тормышымның булган нәтиҗәсе итеп
шуны әйтергә мөмкин. Кайсы өлкәдә булса да, нинди авыр, җиңел булса да, яраткан эшне эшләргә тиеш кеше. Шулай. Яраткан эшне эшләсә генә кеше, анда бәхет таба, анда кермен дә таба, яшәү чыганагы да иттереп алырга мөмкин. Нинди эш эшләсә дә. Шулай бер акыл ясы әйткән бит, яраткан эшегез белән шөгыльләнсәгез, сез үз гомерегездә бер генә көндә эшләмәячәксез дигән. Шулай бит. Дөрес. Яраткан шөгылең булырга тиеш. Яраткан шөгылең. Рәхмәт сезгә бүгенге матур әңгәмәгез өчен. Һәр кемгә шул теләгем. Амин. Яраткан эшне табып, шуны эшләп яшәргә. Амин, шулай булсын. Мәсгуд абый, рәхмәт сезгә бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен. Тамашачылар бәлкем кемдер беләдер, кемдер белмидер. Мәсгуд абыйга 91 яшь, иншалла тиздән 92 тула. Һәм шушы 92 яшьтә дә егетләр кебек, һәм шундый бала чактан ук бүгенге көнгә кадәр эзлекле рәвештә бөтен тормышы белән уртаклашкан өчен. Аны бит әле истәдә тотырга кирәк, шулай бит. Мин яшь булсам да, әле мин иртән нәрсә ашаганымны да хәтерләмим. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Сез бик шундый саклангыч шәхес. Сезгә мәдәм бит баш тапшырып башында да әйтеп карап кына торасы килә. Тамашачыларыбыз да бүгенге әңгәмәдән шундый ләззәт алганнардыр дип уйлыйм. Тагы да сәламәт булып, әле халкыбыз белән язмышыгызны үреп, матур итеп яшәргә язсын сезгә. Рәхмәт. Амин, амин, рәхмәт. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә ихлас күңелдән рәхмәт. Бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен исәнлектә, саулыкта очрашулар булсын.